Район авыл җирлекләре башлыкларының чираттагы семинар киңәшмәсе Кадыр авылында узды. Җыелышның пленар өлешенә кадәр катнашучылар Карман авылындагы яңартылган чишмәдә була. Ул экология илкүләм проекты нигезендә иганәче ярдәме белән төзекләндерелә. Авыл халкына элек текә сукмактан йөрергә туры килсә, хәзер биредә чишмәгә кадәр уңайлы баскыч ясалган. Семинарда катнашучылар тарихи вакыйгада Кадыр авылында яңа фельдшер-акушерлык пункт ачылуында катнашты. Район башлыгы авыл халкын күптән көтелгән мөһим вакыйга белән котлады. Разиф Кәримов пандемия чорында сәламәтлек саклау объектларын ачу үтә дә кирәк булуын ассызыклады. Чирләмәскә, авырмаска авыл халкына инде шушында теге килеп үзләренә кирәк вакытта барлык сәламәтлек сакландыру тармагы буенча бөтен услугаларны алырга. Шуңа күрә бик яхшы булган, киләчәктә дә мотор итеп эшләргә, яшәргә. У нас уже традиция, перед Новым годом мы открываем ФАПы и создаем соответствующие условия для того, чтобы медицинская помощь была максимально приближена для сельчан. И в 21 веке, конечно, это очень важно и необходимо. Поэтому поздравляем вас. Семинарның пленар өлеше Кадыр авылы мәдәният йортында узды. Авыл җирлеге башлыгы Рәис Нуруллин ел дәвамында башкарылган эшләр буенча чыгыш ясады. Киләсе елга куелган планнар белән уртаклашты. Нәтиҗә ясап, район башлыгы авыл җирлекләре башлыкларын төп мәсьәләләр буенча эшне активлаштырырга чакырды. Аеруча яңа ел бәйрәмнәре күңелле генә түгел, тыныч һәм куркынычсыз узарга тиеш. Моның өчен бөтен көчне куярга кирәк. Аделя Бурханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.